Буада авиамоделләштерү буенча республика ярышлары узды. Самолетларның гади модельләрен Татарстанның 4 районыннан килгән укучылар күрсәтте. Моннан тыш ярышларда мөмкинлекләре шикләнгән балалар да катнашты. Шара Импульс спорт комплексы базасында узды. Анда безнең хәбәрчебез дә булды. Тавышсыз ұшушы самолетлар җиргә дә салмак кына утыра. Кискен хәрәкәтләрне самолет очып төшә башлаган очракта гына башкара. Нәрсә генә булмасын, яшь авиамоделчеләр үз эшләренә аерым җаваплылык белән карыйлар. Илья Артамонов буага Яшел үзәннән килгән. Авиамоделләштерү белән малай әле бер генә ел шөгыльләнә. Мне очень интересно, я вообще очень люблю что-то собирать. Миңа бу өлкә бик ошый. Гомумән, мин ни дә булса җыярга яратам. 5 яшьтән бирле Лего конструкторы җыям. Самолетлар матур да, төзелешләре дә кызыклы. Ә иң гаҗәбе, берничә тонналы самолетларның күккә күтәрелә алуы. Бу бит бик кызык. Ярышларга Илья үзенең укытучысы белән килгән. Буага алар ике төрле резин двигательле һәм пенопластлы самолетлар алып килгәннәр. Он крутится и... Ул әйләнә һәм шушы элементы ярдәмендә алга оча. Самолет ерак араларга исәпләнмәгән, ул әйләнгеч буенча оча. Шунысын да әйтергә кирәк, ул озак вакыт очышта була ала. Ярышларда Буа, Яшел үзән, Саба һәм Кайбыш районнарыннан килгән авиамоделчеләр катнашты. Агач, пенопласт, кәгазь һәм башка материаллардан ясалган гади модельле конструкторлар ярышты. Монда инде планерлар очарга тиеш иде. Ераклыкка кайсы планеры ераккарак оча, иң еракка очучысы 21 метр булды. Аннан соң тәгәллек буенча кем турырак чыра, тәгәлрәк 12 метр еракта булган капкага ничек эләгә ул, яки күпмегә карыйга китә модель. Һәр катнашучы үз номинациясендә бүләкләнде. Моннан тыш мөмкинлекләре чикләнгән балалар да үз эшләрен күрсәтә алдылар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.